татар халык киемнәрен кию өчен хәзерге вакытта аны үзгәртергә кирәк һәм аны ничектер заманлаштырырга кирәк. Заманлаштырыр өчен аны киюгә уңайлы булсын өчен формасын китерергә кирәк. Аның тегелешен һәм киюен. Менә бу бизәге бу ләләгә шаган димме? Инде нәрсә бу? Бу ләләгә шаган дилә чәчәгә. Күбесенчә мин аны ничек әйтим, космоска шаган дип уйлыйм. Бу түбәтәйне сез инде бу ясалманчылар инде. Аны төрле кешеләр кемдер менә телефонга ябыштыра, алтыннар, бриллиантлар, менә түбәтәйне шушындай әйберне асыл ташлардан ясарга теләүчеләр юкмы? Асыл ташлардан теләүчеләр бар, Сваровскийдан ясыйбыз түбәтәйләрне. Һәм хәзерге вакытта шәм инҗеләрдән чигелгән түбәтәй сырлар. Бу беркемгә дә шамаган, беркем дә эшләми торган уникаль әйберне шулай Дольче Габбана күк бөтен дөньяга таратырга шундый план куясызмы? Планнарда бар инде. Ул, конечно, бар. Аны үземне теге дизайнер буласым килә. Алар арасында да менә татар халык киемнәрен күрсәтеп, хәзерге вакытка ясатып, күрсәтеп бөтен кеше кисә, бөтен кеше кисен кимәсә дә менә аларның бөтен дөньяның 10% кисә дә уже бигәйбәт булыр. Интернетта мин язам татарская тюбетейка, татарская корона дип язам бөтен җиргә. Кешеләргә күнексен, керсен, башларына керсен түбәтәй, ул татар хатынының искиткеч таҗы, әйе.